خير لكم خرمات الجماعات زور سلام بزنة طلناغان تركي قرداش لار بزقا خمسنا ورستا بيك يقشب رايتم بار الله رايتلار إيوان не помнящий родства دي الله خلق نن اونغنا سنگان منا شول تامرларын кши онса аны инде хурмат итмилер өзүнүн тиги нәсилинде ниди кишилер болган гурурлана турган инде нәсилинде ниди алар батырлык ниткәннәр инде эшләгәннәр ниди оңшларга иришкәннәр хаммасын алар кеше агар да онса ул менә тамырларыннан үзелгән була инде шулай дип әйтәсем килә менә безнең мәсәлән Астраханда торган татарлар мин аны менә карап торам алдында ичмасам халкыбыз үзен тота белгәч нишектер азмы күпме мәдәниятен сакларга тырышкач телен шуңа күрә менә шушы үзгәртеп кыру дип атыйлар шуннан соң бераз алар үзләрен күрсәткәндер шуңа күрә хатта менә карап торам электән менә ул килгән ата бабаларны алар искә алыпмы тарихын белгәнгә күреме белгәнгә күрә шуңа бәлки аларны хөрмәт итәләр алар шунда торып яшермиләр милләтен бүтән милләтләрдә әмма алай әйтмәйде мәсәлән казак халкында аларның дәүләте бар әле берсе дә бит татар электән шул агар да онытмаса шундагы торып онытмаса үзенең тарихын бәлки ул шунда бер кайчан да ишетмәс казаныңа кит дип менә мәсәлән ул Одессада абыем милициянең җитәкчесе шунда җәмгыят куркынычсызлыгынмы нәрсә нәрсә дип әйтәләр саклау инде орысча әйтсәң жеңел департамент по охране общественного порядка общественной безопасности атаган шунда бірде хатта ди яһуд ди миңа әйтте шулай ди казаныңа кит деп мен аңа аптырап тұрмадым Тель-Авивыңа кит деп әйттім ди шул кебек көрдігізме а ул бізді мәселен хатта хаджибе деген атаған шуна санда Қырым татарда, біздің татарда көп болған уақытта мен интернетте ақтарынған шақта көрдім анда мәктәпләр дә болған, хатта сыйныфлар болған татар тілінде. Инде хәзер инде мәшитләр, ілкі мәшитләрін яңартқанлар, яңасын түзіп яталар хатта. Анда мені абыйым мәрхум инде, аның қызлары әлі сөйләгән ем, хатта шушы жерде узып барғанда. Алар Гайит күнне барганнар анда, әмма элек тә барганнар инде юрисы килгәннәр. Анда ди татар күренмейди. Анда имеш я украин ханымнары төркләргә кеуге чыккан, а юк, гарапларга анда чөнки гарап никтер күп. Гарап мәдәният үзәге бар анда хатта. Әйе, шунда гыйбадат хана бар. Шунасы тагы нәрсә анда бар. Шул алар инде татарны таба алмагач инде татарлар бар электә булган алар әмма алар ничектер менә үзен тамырларын югалтып инде милли аңын югалтып шуңа күрә инде аларга жиңел булмаган инде үзләрен сакларга мен анда әле хатта жиңгиләрем мені берсе ник түбәтәй киясең дип бәйләнде шундагы кешеләр берсе берсе әйтми каршы килгәне дә сиңа каршы
урамда кетип барасың, бирси-бирсиз айтпай, мисалан, шунасын икинчиси да тиги бир ушул гайит күн деп базарга бармаган, шул базарда сыралаганлар, ник чыкмадың деп, бизде гайит байрам деп, шосы үлкен абыйымнан, иң зур үлкен абыйымнан хатына каля жифте инде байланган, неге син татарлыгын көрсөтөсүн деп, шулай кысып кына күтүн кысып шулай тырышалар кимгадыр ушарга. Кимгадыр шулай инде. Якшатлы буласы келелер, бизне калса. Жамагат мен аны аңладым. Ул мине мәсәлән торасың бер халык арасында. Әгәр дә синең үзеңнән милләтеңнән оялып торсаң, син беркем дә түгел. Беркем дә түгел син. Әгәр дә син милләтеңнән баш тартып, безнең милләтебез инде бик артык кеше уйласа, горурланырга юк монда бер сәбәп дип. Хатамы, хакмы, белмим аны. Әмма ул үзе хата эшли, чөнки кайдан килгән нинди кеше аны санга да сукмыйлар. Ә менә Астраханда, мәсәлән, аны хатта күпердә татар күпере дип атаган, инде базарда бер татар да калмаса да татар базар дип исеме калган, һәм Кремльнең дә картасында караган ин бер шитен татар өлеше дип язып куйганнар. Хаттан да. Шулай дип. Шул менә. Ул зур шәһәргә халык күчеп авыллардан милли рухын югалта, үзенчәлекләрен югалта. Менә мин шул теге бүген җырлык әле дигән тапшыру телевизордан шуны карап-карап чыгып киттем әле менә. Сүткә дип. Шунда искә төште. Анда абзыйлар килгән гармон белән элек бизә тальян дип шул нитәләр и шунда килгән базар нигә тапшыруга. Ә мин искә төште әле безнең шәһәрнең бик зур базар бар иде. Бу менә хәзер мин базарын төшереп йөрим. Ул вакытта анда мин атна сайын базарны язадыр им. Базан хәбәрләре дипме? Шунда айынамы, ике айга бер барып чыгадыр им. Анда хәзер инде вафат булган Ирина Факиевна Кизина дигән ипле генә бер ханым ул. Ул шундый ипле пенсияга чыккач бүтән базарының мөдиренә, директорына барып ни урша дворник дип шунда эшкә кергән инде. Йорт сибирше инде булып кергән. Үзен әллә кемгә куймаган мин базар ни җитәкчесе дип. Менә шундый гади генә кеше. Әйе, шул. Шул шәһәрнең иске төбәгендә зур бик базар элек булды. Ул бер вакытта ремонтка аны яптылар да ничә ел шулай халык китеп калды, халык кайтмый, бик киләс килми. Вакыт үзгәрде, ә 90-нчы еллар башларында гөрләп торган базар хатта районнардан килеп сатып кешеләр сатырга киләләр, сәүдәгәрләр районнардан хатта күрше шәһәрләрдән, авыллардан. Хәзер инде анда керсәң, йоклыйм дип бер җиренә ятсаң, көн буена берәү дә уятмас, бер тавыш та, бер сатучының тавышы да килмәс. Менә шундый. Ә шуны әйтәсе килә, килеп керүгә күңел ачылып китәдер. Менә турдан тур эфир булса, мин сезгә сорау бирер идем. Ә ник менә? Җавап бирегез. Ник күңел ачылып китәдер менә базарга кергәндә? Ә инде турдан туры эфир булмаган күрә, мин сезгә хәзер аңлатып бирәм инде. Анда җәмәгат керүгә, анда икенче катта бар иде, мин шул теге бер генә искәрмә диләрме? Шулай. Китерәсем килә. Анда, мәсәлән, Таҗикстанда мин бала чакта Үзбекстанда минем әби бер троюрный дип атаса була. Шул мине апам белән алып киткәне ярты җәйгә кишлакка, үзбәк кишлагына. Шунда безгә инде сәяхәт, безнең өчен сәяхәт оештырдылар алар. Сәяхәт кылдык Таҗикстанга, анда бер диңгез дип атыйлар.
Кайрак кум мәсәлән, Кайрак кум мәсәлән. Һәм шунда шәһәр өлкә мәркәзе үзәгендә булган идек. Ул вакытта Хуҗанд дигән. А, гафу итегез, хәзер Хуҗанд. Әйе, элек Хуҗанд булган, шунасында советлар союзы булганда Ленинабад дип атаганнар. Шуна шул без барганда Ленинабад булды. Шунда та Хуҗанд. Инде мен ничә ел узгач шунда хатта яңадан шунда бардым. Сабантуйда булдым. Ике атта тордым. Газетләр, телевидение, радио һәммәсе меннән интервью алып, менә беренче Сабантуйга чакырылган кеше татар дип, татарлар яхшы кабул итте, кунак иттеләр, кунак булып шулай итеп, шунда беренче көн бер татар ханымы ахирәте белән мине озатып бардылар. Нигә шул Диңгез дигән Кайрак кум. Хәзер Бахыр Тоджики дип атыйлар алар. Таджик диңгез ягъни. Әйе, шул киемімне қаралап тұрдылар енді. Мен бала шақтағы нендей хислар. Мен де иска түсіп қалған шул тігі диңгізді, диңгіз кібік, зәңгәр, нелер енді, хауа, зәңгәр нәрсе енді міне. Зәңгәр су, үжмаққа ләккән кібік. Шул ілік. А қазір енді түрлі дүнияларда болға, жерлерді, диңгізлерді бік алай алар инде хис тудырмай башлады. А ахыргы көн бәлки шулай язылгандыр. Мен аны базарына бер бармаган идем, әмма ялгыш утырдым да бер газельга шунда ул мине мен ялгыш утыргач ул шул базарга барып ташлады. Пәнҗәмбе дигән. Пәнҗәмбе базар дип. Атна кишме шул пәнҗәмбе. Шунда икенче катка менеп, шунда Қараған ем, әмі айтам, міне бұл біз шахарда мен Татарстанда шол ғыл, шол екінші қатқа мінедір енді, шол тігі пәнчәмбі базарын іскәт шырадыр ем. Іскә мініп шол қарайдыр ем шолны. Шолды анда екінші қатта қатта әләнәсі ені. Онтан міне қара қазір біраз дұңқыланылып, не, папугайлар инде урча әйтмешле. Аларын сатып тұрадыр бірсі хатта. Мен аны газетте де хатта яздым міне. Хорошо дома, когда есть рома деп. Шол папугайлар сатып тұрды бір кіші. Өстіріп аларын екінші, екі бөлмәлі фатирында. Алар бір бөлмәсінде кішкенесінде яшилер. А тігі гостиный деген. Шунда шуларыны тұтырған клетка, яғни урша. Шунда тұтырған аларын өстіреді ел шол. Хәзер юк инде ул рус кеше. Әйе. Анда эшкә менеп, анда күңел ашырга буладыр, шуларны карап, хәзер юк алар. Бер кайда күренми сатылганнар. Кибетләр чөнки сәүдә үзәкләрендә кибетләр ачылды, анда шул кошлар саталар инде. Ә хәзер инде җавап бирәм. Ник менә базарга килеп керүгә күңел ашылып китәдер. Чөнки анда гармон тавышы киләдер. Кімдер енді жырлысы да келедір анда, жырлап та қойғандыр арасында. Ол ауылардан ма, районлардан абзылар келедір е, татар абзылары. Шунда гармон ясылар е хатталар. Гармон ясап ма, шу нешектір, бәлкі шулай болғандыр. Енді әлі алған ма қайдан оланы, әлі ясаған ма өзі. Шулар білен ойнап, кіші келіп, шул тек басқыш астында, екінші қатқа мінәттірген базарда. Шул басқыш астында гармон ойнап отыралар ялар, шул көңілі болады ре, хатта. Міне шундай хәл болды, шул базар. Міне базар, айттым бит, ол кіші, элек, хазір енді білмейм, алар, я сырахана кіріп бір нәрсе көңіл ашып жібере, я тағы қайдадыр нәрседір, міне мен бұнда бір ашхана бар, анда кірем де қарасам, кірелерді 100 грамм салып, арақ ішіп, шулай көңіл ашып кетелер алар татары да баранда, бір уақытта кіріп стаканы ватып кетті хатта. Сүйлеуінен сезіліп тұра бит енді оны. Хатта білесің, бұл стадий деп, нешенші стадийда кіші. Енді тек яңа шуға башы салған ма, әлі толысынша шунда батқан ма ол шол тігі арақы деңгізіне. Міне мәселен. А ол кішіге жетмей, бәйрем жетмей, тігі Калина Красныйны қарағансыздыр әлі. Шунда
нәрсе ол айта, праздник, праздника надо ди, байрам жетмейді, шул байрам керек кіші ұрта, шуа көрі ол қойсы уақытамда ішіп, ең оңай, ел, ең жеңіл ұсыл деп ойлы ол, 100 грамм жеп бәрәді, бір мезгіл шыназ яңадан веселі-веселі, тяжело пахмелі де. А біздің ата-бабаларымыз ғасырлар дәуірінде татарлар шай ішіп, тәмлі-тімлі нәрсе білен көңіл ашып ергенлер. Қазірді, мәселен, алығыз шол Түркияда, мәселен, аларда бит қамір ішімліклері тыйылып тұра, кіші башы салмай арақыға есіріп ятмай. Неше тапқыр барып, неше түрлі жерлерде еріп, анда мен тек біргіне көрдім, біраз есірік кішіні. А Тажикистанға барғанда хатта мен кетіп барам аэропортқа. Түркше хава лиманы абу Қазанда, Қазанда кетіп барам. Қарасам міне кибіт. Кибітнің әлі мұнда да бір кибітте бар. Фотоға түшіпкен бір бәлкі шетірген кішідір, аны яқылы башлады. Мен ашуланыштық. Какие проблемы деп мен аға бәйлендім сұмдан. Түшірмә дей. Бұл анда бұл сағаға